Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain amma ba'd. Bugün 17-ci türün alıp gitarbiz. Zor günahlardan bu günah kişiler malın zakonsuz özleştiru. Yani zulümlük kılıp indi, zulümlük aşağı indi, adilsizlik bilen indi, kişi malına iya bulu. Mene көп вакытта эштә дейик манда яки берәр кеше әманәт итеп тапшыра, малын бирә. Мәсәлән, эштә булганда инде берәр эшне башкарыр өчен сиңа шуның хәтлек күләмдә акча, син аны шушы эшне эшлә дип инде акча бирәләр. Һәм кеше әгәр дә шушы акчаны тиешенчә шушы каралган җирне тотмаса, аны инде ялганлап, яки булса инде төрле, мәсәлән, кибеттә товар алганда, яки яракларын алганда чекларын анда арттырып яздырып инде шушы начальникны инде эшне алдалар өчен инде шушы акчасын инде үзенә үзләштерә икән, менә бу инде гаделсезлек белән, zulümлек белән акча үзләштергән була. Яки тагын мисаллар китереп китик. Мәсәлән, эштән машина бирделәр дә, һәм инде ул аны төрле юллар белән инде үзенә инде яздырып, үзе файдалана икән инде, үзенә яздырып, үзе хуҗа була икән, менә бу шулай ук законсыз рәвештә, ягъни zulümлек кылып инде шушы малга ия булган була. Һәм менә бу элегрәк күп таралган бит, вымогательство, рэкет инде теге 90-нчы елларда кешеләрне талап йөриләр, шулаймы? Менә бу шулай ук zulümлекнең бер төре була. Бу шуңа ук ләгә законсыз рәвештә кеше малына ия булу. Синки син хаклы түгел ул малга, ул акчага, әмма ләкин син аны талыйсың, син аны төрле куркыту юллары белән аласың. Менә бу бөтенесе шушыңа керә инде. Һәм инде шулай ук теге мошенничестволар сату алганда инде, һәм менә бу аферизмнар, төрле инде теге алдалау юллары бар бит инде. Кеше ничек тә булса, менә сиңа тиешле булмаган акчаны инде син ялган юл белән манда куркытыпмы, анда үтерепме үзләштерәсең икән, сиңа тиешле булмаган акчаны, менә син zulümлек белән кеше малына ия булган буласың инде. Һәм менә бу кеше инде бик каты куркыныч астында була, чөнки Аллаһ Тәгалә мондый кешегә бик каты газап вәгъдә итте, һәм кыямәт көнендә дә аның йөзе караңгы булачак, һәм бик каты инде газап татыячак инде. Моңа шулай галимнәр әйтәләр, менә бу эшне, мәсәлән, эш тапшыралар икән сиңа, һәм син ул эшне инде тиешенчә инде сыйфатлы итеп эшләмисең икән, әмма ләкин инде син акчаны аласың инде тиешенчә шул сыйфатлы эш эшләгән кебек инде, бу вакытта шулай ук син zulümлек кылган буласың. Син инде zulümлек кылып, законсыз рәвештә шушы малга ия буласың диләр. Галимнәр әйтәләр. Күрә әгәр дә син эшеңне тиешенчә үти алмасаң, син шушы, мин шундый итеп эшләдем, мин шушыңа гына лаеклы дип, шул миндарда гына алырга тиешсең. Әмма ләкин артыгын алу ярамый, әгәр дә син вәгъдәңдә тормаган булсаң. Яки берәр кеше сиңа берәр нәрсәсен әманәткә тапшырды икән инде, саклап торырга яки кулланып торырга инде. Һәм син шуны инде шулай ук үзең генә кулланмыйча бүтәннәргә биреп торып акча эшлисең икән, һәм моны хуҗасы белми икән, бу шулай ук инде zulümлек аша гаделсез рәвештә син аның малын алган буласың. Шулай ук товар сатканда да, мәсәлән, бу сыйфаты товарның инде әйтик, бик начар икән, һәм син инде алдалап сатасың икән, бик яхшы, бик әйбәт дип, һәм шушы товарны сатып кергән мал, бу шулай ук zulümлек кылып сиңа харам була. Zulümлек кылып алган малга ия буласың. Һәм менә шушындый төрләр инде бөтенесе дә харам булып тора. Менә бу кешегә инде алдалапмы, куркытыпмы, талапмы,
нинди генә зөлемлек кылынып малга ия була икән, үзенә ала икән, бу бөтен малда харам, тыелган. Һәм инде ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә үзенең инде азабын бирәчәк. Һәм без менә бу гамәлләргә инде дәлилләр алып китербез, чөнки мисалларны бик күп китереп була. Аль-мухим без аңларга тиешбез, шушы гынаһтан инде бер кайчан да инде гаделсез булырга ярамый, zulm кылырга ярамый, бигрәк тә шушы мал мәсьәләсендә. Гаделлек булырга тиеш. Эш эшләгәндә дә, акча белән муамалат сәүдә иткәндә дә, сиңа тапшырылган әманәтне дә без сакларга тиешбез. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Бакара сүрәсендә әйтә: "Ва ла такулу амвалукум байнакум бил батили ва тудлу биха ила al-hukam" ди. Малларыгызны үз арагызда ди хыянат юлы белән ашамагыз ди. Ягъни zulmлык кылып, алдалап, гаделсезлек юлы белән ашамагыз ди. Һәм кешеләрнең малларын хөкем аркылы zulmлык белән алыр өчен хакимнәргә бирмәгез ди. Ягъни нәрсә дигән сүз бу? Судьяларга, ягъни казыйларга инде менә ришват биреп, кешенең малын алырга инде тырышмагыз ди. Чөнки бит төрле ниләр вакыйгалар булырга мөмкин. Кеше берәр нинди эш килеп чыкканда, әгәр дә юл ачыла икән аңа, кешене алдалап, ришват биреп инде шушы малны үзенә үзләштерергә. Аллаһ Тәгалә ачыктан ачык тыя, әгәр дә син аңа хаклы түгел икән, zulmлык кылып, анда шушы хөкем итүчеләргә ришватлар биреп инде бу малны да үзләштерергә ярамый ди, һәм шушы юлдан бармагыз ди, шушы малны ашамагыз ди. Һәм Аллаһ Тәгалә Шура сүрәсенең 42-нче аятында әйтә: "Иннамас сабилу алаллазина yazlimuna an-nаса ва ябгуна фил арди бигайрил хакки улаика лахум азабун алим" ди. Кешеләргә зулым итеп ди, җир өстендә хаксыз явызлык кылучы залимнәргә ди, ахирәттә рәнҗетүче каты газап булыр ди. Менә бу инде ачык дәлил булып тора, кем инде кешеләргә зулымлык кыла икән, явызлык кыла икән инде, ахирәттә ди аларга инде каты газап булачак ди. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай Шура сүрәсенең 8-нче аятында әйтә: "Ваз-залимуна ма лахум мин валин ва ла насир" ди. Һәм дә zulm кылучыларга ди, ягъни залимнәргә инде кыямәт көнендә ди дуста һәм ярдәмче дә булмас ди. Ягъни бу кешеләрне кыямәт көнендә инде бер кеше дә шафаат кылмас ди, беркем дә инде аларга ярдәм итә алмас ди, һәм алар ди хәсрәттә, кайгыда булачаклар ди инде. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да әйтте, Тирмизи риваятендә килә торган хадистә: "Зулму зулумати яумал кыяма" ди. Менә бу дөрестлектә ди зулм итү ди, кешеләргә карата инде зулм итү, менә бу явызлык эшләү, гаделсезлек күрсәтү ахыр заманда ди, кыямәт көндә ди караңгылык булыр ди. Ягъни шушы кешенең үзенең явызлыгы аркасында караңгы булыр, нур булмас, һәм ул халакәттә, хәсрәттә булыр ди. Һәм шуны да белергә кирәк, Аллаһ Субханаһу ва Тааля Ниса сүрәсенең 40-нче аятында әйтә: "Инналлаһ ла язлиму мисқала зарра" ди. Дөрестлектә ди, Аллаһ Тааля ди бәндәләренә тузан хәтле дә ди zulm итми ди. Кайбер кеше бит инде әйтергә мөмкин, төрле сынаулар килеп инде, нишләп миңа булай, нишләп алар zulmлык кыла, миңа zulmлык кылырга ярамый. Шулай булгач мондый проблемалар килеп чыга икән, кайгы хәсрәтләр килә икән, аңа zulmлык кылар, алдалыйлар икән. Уйларга мөмкин, Аллаһ Тааля миңа zulmлык кылды, Аллаһ Тааля минем белән гадел түгел ди. Һәм бу инде дәлилле, Аллаһ Тааля әйтә дөрестлектә, Аллаһ Тааля тузан бер хәтлектә ди, бер кемгә дә инде zulmлык кылмый ди. Һәм аңа килгән бәла казалар инде, аңа эшләнгән zulmлар ул бары тик үзенең гөнаһлары аркасында, үзе аркасында гына. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Кудси хадисендә дә әйтте: "Мин ди zulmлыкны ди үземә ди тыйдым ди." Ягъни Аллаһ Тааля үзенә дә шушы zulmлыкны тыйган, һәм ди кулларыма да ди харам кылдым ди, бер-берләренә ди, бер-берсенә ди zulmлык кылуны ди. Һәм шуңа күрә кешеләргә бер-берсенә zulmлык кылу, гаделсезлек кылу ул тыелган харам гамәл булып тора инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте Бухари риваятендә килә торган хадисендә: "Мутиллу гани зулмун" диде.
кеше ди бай булып, хәлле булып та ди, әҗәтен түләми икән, бу шулай ук зөлемлек була ди. Мәсәлән, берәр кеше әҗәткә алып тора да акча, берәр кешедән. Гадәттә бит инде әҗәткә аласың, синең булмаган вакытта, яки бик каты кирәк, берәр нәрсә алырга, машинамы, йортманда, холодильникмы, һәм башка кирәк, тормыш кирәк яраклары син кайбер вакыт әҗәткә керәсең, шарасызлыктан. Һәм инде көннәрдән бер көнне Аллаһ Тәгалә сиңа көтмәгән җирдән ризык бирә, сине баетып җибәрә, каяндыр акча килә. Һәм сиңа инде әҗәтеңне түләргә мөмкинчелек була. Әмма ләкин син шуңа да карамастан һаман сузасың, һаман түләмисең әҗәтеңне. Менә бу ди хәлеңдә булып та ди, бай булып та ди, мөмкинчелегең булып та ди, әҗәтеңне түләп бетермисең икән ди, бу ди зөлемлек була ди. Менә бу бик мөһим нәрсә. Чөнки бүгенге көндә күп кардәшләр ялгышалар, әҗәт алалар, җыялар, аларның түләргә мөмкинчелеге дә бар, эше дә яхшы гына бара. Bütün mümkünçülüğü var bu әҗәтне капларга, түләп бетергә, әмма ләкин нәфесе аркасында яки анда бу кардәшне алдалыйсы килү аркасында бәлки көтәк бәлки кичерер, бәлки гафу итәр дип инде, шундый хәйләләр, мәкерлекләр кылып инде һаман суза түләми. Менә бу нәрсәдә зөлемлекнең бер төре ди. Шуңа күрә сакланырга кирәк, мөмкинчелегебез бар икән, әҗәтне инде үз вакытында түләргә. Чөнки шулай эшләмәсәк, кардәшебезгә карата инде зөлемлек кылган булабыз. Бәлки аңа үзенә шушы акча кирәктер. Бәлки үзе хәзерге көндә ул аңа мохтаҗдыр. Яки бүтән аның мөһимрәк эше бардыр, шушы акчаны алып бүтән берәр җиргә инвестировать итәргә телидер, яки анда бүтән кешегә ярдәм итәргә телидер. Мохтаҗрак кеше бардыр шушы акчага, ул ярдәм итәргә ниятлидер. Әмма ләкин син шу тоткарлап шушы кардәшеңә кара инде, нишлисең? Зөлемлек кыласың. Син аңа инде мөмкинчелек бирмисең, калган кешегә ярдәм итәргә яки үз ихтияҗларын капларга. Аңа күрә, бу инде зөлемлекнең бер төреннән санала инде. Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, Муслим җыентында килә торган сахих хәдисендә инде: "Ман иqtata'a хақq имрин مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار قيل يا رسول الله وإن كان شيئا يسيرا قال وإن كان قضيبا من أراك دي كم دي حقسız musulmanның ялган ант биреп малын үзләштерә икән ди, Аллаһ аны ди җәһәннәмне ди фарыз кылды ди. Ягъни бу кеше инде җәһәннәмгә керәчәк ди инде. Һәм сорадылар: "Я Расулуллаһ ди, әгәр дә вак кына менә әһәмиятсез генә әйбер булса да ди, хәтта арак ботагы булса да ди, ягъни мисвак таягы ул арак агачыннан име? Менә бит мисвак бар бит, теш чистарталар, мисвак дип аталар. Менә ул арак агачыннан, арак агачының тамыры ул. Ягъни арак агачының бер кисәге ди инде. Мисвак бит инде бүгенге көндә ул әһәмиятсез вак кына әйбер, шулаймы? Кеше онытып кала икән, ул кире кайтмый инде. Шундай әһәмиятсез вак кына әйбер. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, хәтта ди менә шушы мисвак арак таягы, аяк ботагында ди хаксыз үзләштерә икән ди, шундый вак әйберне ул аңа лаеклы түгел икән. Үзенә үзләштерә икән ди хаксыз да инде. Аллаһ Тәгалә андый кешегә ди җәһәннәмне фарыз кылды. Менә бу нәрсәгә күрсәтә, ничек безне куркыта, һәрбер гамәлебездә дә адил булырга, бер кайчан да инде малны үзләштергәндә, мал алганда үзебезгә тиешлегене генә алырга. Кеше өлешенә кермәскә. Тапшырдылар икән сиңа малны, шушы эшне башкарып чыгарга, сиңа үзеңә кагылырга тиеш түгел. Сиңа тотырга тиешсең шушы эшкә генә. Әманәткә акча бирделәр икән, шушы нәрсәләргә генә тот, син шушы нәрсәләргә генә тотырга тиеш. Син үзеңә алырга тиеш түгел. Үзеңә аласың икән, үзеңә үзләштерәсең икән, бу нәрсә була? Син зөлемлек кылган буласың. Шушы кешегә карата. Кайбер кешеләр бит инде нәрсә ди? Мәсәлән, өстәгеләр эшләүчеләр инде, әйтик инде, теге дәүләт акчаларын үзләштерә, шулаймы? Бирәләр анда юл төзергә, шуның хәтлеге акча, әмма ләкин күпмедер мигдарын үзләренә үзләштерә. Менә бу шулай ук нәрсә дип әйтәләр, ничек гызыр табалар, дәүләт бай, дәүләтнең акчасы күп, ярый аны алсаң ди. Юк, ярамый.
Чөнки Аллаһ Тәгалә әманәт итеп сине шушы эшкә тапшырды икән, син гаделлек белән эш итәргә тиешсең. Сиңа бер тиен дә алырга ярамый. Бу була инде зөлемлек кылу. Шуңа күрә эштә эшләгәндә дә бигрәк тә нинди генә бай организация булмасын, нинди генә дәүләт эше булмасынмы, сиңа куелган икән хезмәт хакы, син шуны алырга тиешсең. Аннан башка инде рөхсәт ителмәгән малны син алырга тиеш түгелсең. Аласың икән, син хаксыз, зөлемлек кылып шушы малны үзләштергән буласың. Бу куркыныч һәм Аллаһ Тәгалә андый кешеләргә нәрсә диде? Җәһәннәмне фарыз кылды диде. Моңа сакланырга кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу шулай әйтте, Муслим җыентында килә торган сахих хадисендә: "Мен истәгъмәлнәһу аля амалин факатамна нахитан фама фауқаху кана гулулан яти бихи яумал қияма" диде. Кемгә берәр эшләргә тапшырылса ди, һәм шушы эшнең форсатыннан инде кулланып бер инәне генә ди, бер инәне генә яки аннан да кыйммәтрәк әйберне үзенә үзләштерә икән ди, кыямәт көнендә шушы алган әйберләре ди, аның бугауланган килеш, аңа чорналган килеш ди, кыямәт көнендә киләчәк ди. Ягъни кыямәт көнендә менә без нәрсәне хаксыз үзләштердек, зөлемлек белән алдык, эштән булсынмы, кешедән булсынмы, әтиәнидән булсынмы, шу хаксыз алган әйберләре безгә, муеннарыбызга бугауланып, кыямәт көнендә киләчәк. Бу күрсәтә безгә тапшырылган әманәтне гаделлек белән, ихластан, тиешенчә эшләргә өнди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Муснад имам Ахмад җыентында килә торган сахих хадистә: "Ла ядхулул җанната лахмун набата мин сухти ан-нарул ула бихи" ди. Харам белән тукланып үскән гәүдә ди, җәннәткә кермәс ди. Һәм аңа килгән урын ул ди, аңа инде лаеклы урын ди, ул җәһәннәм булыр ди. Әгәр дә инде кеше менә шушындый гаделсезлек белән, зөлемлек кылып, шушы малны үзләштереп, шуның белән туклана, шуның белән яши икән, мондый кеше ди нәрсә ди, җәннәткә кермәс ди. Моның лаеклы урыны ди, кая ди, ул җәһәннәм ди. Менә бу аятлар, менә бу хадислар өйрәтә безне инде гаделлеккә беркайчан да инде үзебезгә тапшырылган әманәтне бузмаска, зөлемлек кылмаска, бары тик инде үз эшебезгә, үзебезнең үстебездә булган бурычларыбызга тугры булып, ихластан гына эшләвебезне таләп итә. Шуңа күрә кая гына булсак та, һәр вакытта да истәп торырга тиешбез. Әгәр дә инде без зөлемлек белән инде малны үзләштерәбез икән, законсыз диек инде кеше малын. Монда кеше малын дигәч, кеше генә керми, гомумән нәрсә дидек? Монда хөкүмәт тә керә, монда эш тә керә, монда бай дуслар да керә, кемнең генә булмасын, хаксыз бер кайчанда инде кеше малын үзләштерергә ярамый. Бары тик үзебезгә тиешен генә алырга тиешбез. Хезмәт хакы куелган, без шуны алырга тиешбез. Калган эшкә дип бирелде, без аны эшкә тотарга тиешбез инде. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля инде безгә тауфик бирсен, чөнки бүгенге көндә бик күп таралган, ишетергә күп ишетелә, хәтта мусульманнар да, намаз укучылар да инде анда кибетләрдә, мәсәлән, чекларын арттырып яздырып, эшнең күпмедер инде акчасын үзләренә үзләштерә дип, хәтта зарланалар, ничек дин буенча ярыймы әллә бу, алдаларга шулай итеп гаделсезлек күрсәтергә дип. Бу дин ягыннан тыелган, һәм моны инде эшләргә ярамый, безгә дә килсәләр шулай итеп арттырып бир, яки киметеп күрсәт, шунда зөлемлеккә барырга ярамый. Чөнки нәрсә ди? Шул харам белән тукланган гәүдә ди, ул җәннәткә кермәс ди. Һәм кыямәт көндә дә шушы алдалаган әйберләрегез безне буауланган рәвештә киләчәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде тагын бер тапкыр сорыйм, hidoyat tawfiq bersin, haqliqdan ig'itsin, iymon ниqlig'i bersin, shu vasvasalarga 3 kunlik dunyo bilan nimadir 3 tiyin uchun aldalanirga yozmasin. Subhanakallah bihamdik va ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.